Блиц сұраштыру тапшыруын біз Қазанның түрлі орындарында өткерәбіз. Һәм актерларыбызны түрлі яқтан сынап қарайбыз. Бүгін инде біләзіклеріні, сәғәтлеріні саласы була, чөнки біз бүгін шүлмәк ясау остаханасына килдек. Сәнмісіз? Мен келіп жеттім. Ойлап қышлардың киеміз. Әйе, ішіне башлаймыз. Асыл шүлмәк ясаған вакытта сұраулар береміз. Ул бір вакытта ясыйды һәм инде сұрауларына жауап кайтарачак. 1, 2, 3 башлады. Иң елата торган фильм. Сумерки. Жирафка атланып карар идеңме? Юк. Үскәктән. Нәрсәне юу җиңелрәк? Идәндәме, әллә савыт табанымы? Идәнне. Америка көчләре идеңме? Әйе. Мин кызык кеше чөнки Мин интеллигентный. ашаумы, йоклаумы? Йоклау. Мин бәхетле чөнки Минем гаиләм бар. иң шәп биюче ул Рудольф Нуриев. Антон Чехов. Язучы. Шәһәр бу авылмы? Шәһәр. Син ашап утырганда сиңа карап торса, син нишисең? Тагы да ашарга дәвам итәм. Фил нәрсәдән курка? Шибеннән. Кунг-фу панда мультфильмның төп герой кем? Панда. Кәбестә кишер фильмен кайсы артык? Пилмен. Монда син артык түгел, бөтенсендә. Ризык. Безнең сорауларыбыз тәмам. Шүлмәкне инде ясауны дәвам итәбез. Безнең пешерәнергә яратсам да бүген пешерәнүче Алсу Файзуллина. Мин дә пешерәнеп карарга булдым әле. Хөрмәтле тамашачыларым, мин сезне театрда көтеп калам. Безнең күп премьераларыбыз, күп спектакльләребез кызык була, килегез, үкенмәссез. Һәм шүлмәк тә ясарга онытмагыз. Әйе. Гончарная студия номер 1 в Казани. Ждем всех!